бер-берегезгә тугрыгыз. Без бер-берегә тугрыбыз, Аллага шөкер. Һәм якын ахирәттә иң якын ахирәт Мәскәүдә. Анда якын булай дуслары күп кешеләр белән аралаша, һәм күңеле асык, саф булгас, ул ахирәттәре дә күп. Егетләр дә ихтирам итеп йөртәләр. Һәм бөтә уның белгән егетләр мин дә беләм. Абына һин катын-кыз арасында булган дуслыкка ышанаңмы? Мин уйлыйм, хатын-кыз булһынны, егет булһынны, һинең эске дөньяң нихәтлем бай, нихәтлем асык, күңелең нихәтлем саф, шул хәтлем һинең эргәттерәләп асык, якын кешеләр буласак. Мәсәлән, бүген иртәнсәк кенә яңалыктар карап утырганда, Пермь калаһыннан ниндәйдер ике егет ятим балаларның өйләрен, аксаларын